Йыраҡ шишмәйяғынан. Муза, ирекан. Чаваш чельги бурчухне, тынже путмейн. Куда мумелись, истямуки. И туған тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 каналында туған тел тапшыруын қарайсыз. Сізнің білән Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшыру балалар сәнгаты Казан мэриясы тарафынан оештырылған хәрәкәттә бәрәкәт циле проектлары һәм Гәүһәр балалар фестивале хакында. Биюне бармақтан суырып булмай, оны тормыштан эзләү халык язмышына, оның фәлсәфәсенә һәм бигрәк тә намусыңа тәңгәл китерү кирәк. РСФСРның атказанган сәнгать эшлеклесе Фәйзи Гаскәровның әлеге сүзләре белән килешми мөмкин түгел. Юкка гына биюне милләтнең йөзе дип әйтмиләр. Ул халыкның тарихын, холкын һәм гореф-гадәтләрен саклый. Бию сәнгате ирек, рух, матурлык һәм талант бердәмлеге ул. Һәр бию аерым әсәр кебек, һәр хәрәкәтнең үз мәгънәсе бар. Билгеле булганча 2021 һәм 2022 елның җәй айларында Казан паркларында һәм скверларында татар телендә ачык һавада хореография һәм спорт дәресләре сериясе узды. Әлеге проект кысаларында халык биюләре, фламенко, яшел фитнес, зумба, импровизацияләнгән джем һәм башка бик күп бию һәм спорт төрләре тәкъдим ителде. Дәресләр шәһәребезнең Кабан күле яры буенда, Ак чәчәкләр һәм Фучик урамындагы бульварларда, Горький исемендәге һәм Шәрекүл ял парклары скверларында узды. Мастер-классларны төрле медиа шәхесләр һәм профессионаллар үз эшләренең иң яхшы осталары алып барды. Әлеге дәресләрне казанлылар аеруча да яратып өлгерде. 2022 елның яз айларында исә хәрәкәттә бәрәкәт проекты мәктәпләрдә уздырылды. Параллель рәвештә силә дип аталган нәфисез осталыгы дәресләре дә барлыкка килде. Казанның 40 мәктәбендә 32 остаз 700-гә якын укучыны татар бию хәрәкәтләренә һәм сөйләм осталыгына өйрәтте. Проектлар май айында Казанның 180-нче номерлы гимназиясендә йомгаклау чарасы белән тәмамланды. 2022 елның сентябрь-декабрь айларында исә проектлар дәвам итте. Казан мәктәпләренең 800-гә якын укучысы һәм балалар бакчаларында тәрбияләнүче 250-гә якын бала татар биюе хәрәкәтләренә һәм сөйләм осталыгына өйрәнде. Проектларда 40 мәктәп һәм 20 балалар бакчасы катнашты. Шуны да искәртеп үтәргә кирәк. Әлеге балаларның күбесе өчен бу яңа юнәлешләр. Арада кичкенәдән бию яки нәфис белән профессиональ шөгыльләнүчеләр юк диярлек. Балаларның күзләрендәге ышкынны, эшнең нәтиҗәсен күрү ике проектны берләштереп фестиваль ясау идеясын тудырган. Гәүһәр балалар фестивалендә бездә булып кайттык. Киләсе сюжетыбыз шул хакта. Туган телгә хөрмәт гаиләдән башлана дибез. Аннары Шылбырны балалар бакчасы мәктәп дәвам итә. Бүгінгі шара ана теле белән бер рәттән сәнгатькә дә мәхәббәт тәрбияли. Мин менә сентябрь айлары якынлашканда Марат Гутов улына бардым. Марат Гутович менә шундый матур бара, без татар телендә, татар хәрәкәтләренә өйрәтәбез. Бәлки бу дәресләрне дәрес буларак мәктәпләргә дә кертергә дигән идея белән. Һәм инде ул хуплап алды, һәм бәлки инде хәрәкәтләр генә түгел, сөйләм теленә дә өйрәтергә кирәктер мәктәп балаларын диде. Һәм без менә шулай сөйлә һәм хәрәкәт бәрәкәт мәктәпләргә керде. Оста сыйфатында профессиональ актерлар, алып баручылар, биючеләр сайлап алынган. Әлбәттә, һәрбер артист ул педагог була алмый. Шуңа күрә кемнәрдер төшеп тә калдылар беренче елдан соң. Быел без яңаларын сайладык, яки әле яңаларны сайлау да әле ул безнең ахыргы нокта түгел. Бу проект безнең татар теленә кызыксыну уятып, балаларны олы сәхнәгә генә чыгару түгел, бәлки безнең актерлардан һәм хореографлардан, биючеләрдән педагог та ясау бурычы торадыр, бәлки. Казан мэриясе һәр проектына нәкъ үзебезчә матур яңгырашлы, аһәңле атамалар бирергә тырыша. Гәүһәр, ягъни балаларны асыл таш белән чагыштыру үзе күркәм бер күренеш түгелмени? Без эзләнәбез. Һәм менә шәһәр мэриясе башкарма комитетының җитәкчелеге белән берлектә республикабызның мәгариф учреждениеләрендә Казанда бигрәк тә, чөнки Казан безнең әле бөтен дөнья татарларының башкаласы бит. Менә милли мөхитебезне, татар эштәлеген матур итеп сөйләшү, матур итеп җырлый белүдә һәм ул гына да түгел, әле менә киләчәктә әле бу ике төрле генә булган проектны
Балалар бит әле кемнеңдер сөйләсе түгел, кулы белән нәрсәдер эшләп карыйсы килергә мөмкин. Шулай бит менә 5-6 төрле хәтта менә шундый жанрлар буенча минемчә бу проектны киңәйтергә кирәк. Бер сәхнәдә татар мәдәниятенең ике сәнгать төре – бию һәм нәфис сүз осталыгы бер-берсенә үрелде. Әлеге фестивальнең Гәүһәр дип аталуы юктан гына түгел. Һәр баланың күңелендә асыл ташлар, яшерен талантлар яши. Алай гына да түгел. Балалар үзләре һәр кайсы кыйммәтле таш. Ә мәдәниятебез җәүһәрләрен үзләренә сеңдерсәләр, ул ташлар тагын да ныграк балкып яначак. Аларның кыйммәте, матурлыгы артачак. Хәрәкәттә бәрәкәт проектында катнашучы балалар, профессиональ биючеләр, укытучы хореографлар ярдәмендә татар бию хәрәкәтләрен өйрәнде. Дәресләр татар телендә узды. Проектның максаты татар телен һәм татар биюен популярлаштыру, яшь буынга милли бию хәрәкәтләре нигезен җиткерү. Сөйлә проекты барышында сөйләм осталыгы буенча мастер-классларны театр артистлары һәм телевидение алып баручылар үткәрде. Биредә укучылар әдәби әсәрләрне дөрес һәм сәнгатьле итеп укырга өйрәнде. Проектның максатлары нәфис сүз жанрын популярлаштыру һәм сәхнә теле осталыгына өйрәтү. Хәрәкәттә бәрәкәт һәм сөйлә проектлары Казан мэриясе тарафыннан Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыкларның туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән тормышка ашырыла. Әлеге ике проектның нәтиҗәсе буларак узган Гәүһәр фестивалендә бер сәхнәдә татар мәдәниятенең ике сәнгать төре – бию һәм нәфис сүз осталыгы бер-берсе белән үрелеп бирелде. Биредә укучылар һәм балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр дәресләрдә алган күнекмәләрен күрсәтте. Чарада остазлар да катнашты. Киләсе сюжетыбызда Гәүһәр балалар фестивале. Беренче фестивальдә катнашучы балалар һәм остазларның хис кичерешләре хакында сөйләүне дәвам итәрбез. Марат Готов улы белдергәнчә, тел өйрәтүдә, аңа җәлеп итүдә иң көчле фактор – остазлар. Татар теленә ниндидер бер өлешебезне кертәбез. Татар теленә булган, туган теленә булган мәхәббәтне балаларда уятырга тырышабыз. Без монда бит дәрес кенә алып бармыйбыз. Ниндидер шигырьләр генә аларга ялтлаттырмыйбыз. Без аларга менә бу татар теле турында сөйлибез. Татар теленең ни матур булганлыгын аңлатабыз. Аларга шушы күңелләрендә мәхәббәт уятырга тырышабыз. Менә алар шушын аңлап, алар үзләре дә тырышалар, үзләре дә йөриләр. Тагын шундый чаралар күбрәк булса да, әле комачау итмәсе минемчә, балаларны менә төрлечә үзебезнең телебезгә якын айтуның бер чарасы дип әйтәсе килә. Бию белән булсын, җыр белән, театр сәнгате белән булсын, әйме, шундый матур әдәби әсәрләрне укытып, сөйләтеп, балаларның күңеленә кирип, аларда үзебезнең телебезгә карата мәхәббәт уяту. Әлбәттә инде безнең дәресләребез, бию дәресләребез безнең татар телендә барды. Без һәрбер хәрәкәт исемнәрен дә хәтта татарча өйрәтергә, аларга өйрәтеп кенә түгел, истә калдырырга да шулай тырыштык. Шуңа күрә татар халык биюе мин бу юлы икенче тапкыр катнашам һәм бу юлы мин садиктагы нәниләрне алдым, кичкенәләрне. Без алар белән әпипә биюен өйрәндек. Әпипәдәге хәрәкәтләр белән шулай әкренләп өйрәнеп, уен формасында бию куеп, менә Алла бирсәм, бүген сәхнәдә күрерсез. Бу кадәр йолдызлы укытучылардан илһамланып, яңа үрләргә омтылучы, үз алдына максат куеп, шуңа ирешергә тырышучы һәм иң мөһиме, ана телен сөюче, милләтпәрвәр буын тәрбияләнсен иде.
Балалар өчен шушындай уникаль мөмкинлекләр тудыру шиксез кирәкле һәм мактаулы гамәл. Милләтне үстерү балаларның талантларын үстерүдән башланырга тиеш. Чөнки шәхесләре белән дан тоткан милләт кенә дөньяга таныла ала. Без киләчәгебезне бүгеннән кайгыртырга тиеш. Хәрәкәттә бәрәкәт һәм сыйлә проектларның татар теленә, татар мәдәниятенә һәм әдәбиятына басым ясавы юкка гына түгел. Мәдәни тәрбия беренче чиратта рухи, әхлакый, эмоциональ тәрбия ул. Шуңа да иң мөһиме балаларга милли материаллар нигезендә тәрбия бирү. Туган җиргә, туган телгә мәхәббәт, милли үзаң үсеп җиткәч кенә тумый. Аның ырлыкларын яшьтән салырга кирәк. Балалар һәр нәрсәне йотылып, тирән кызыксыну белән өйрәнәләр һәм тиз үзләштерәләр дә. Гәүһәр фестивалендә тәкъдим ителгән номерлар моның ачык мисалы. Кыска гына вакыт эчендә, тегелрәк әйтсәк, 20 дәрестә моңа кадәр бию яки нәфис осталыгы түгәрәкләренә йөрмәгән балалар искиткеч нәтиҗә күрсәтте. Бию сәнгате шәхес тәрбияләүдә зур көчкә ия, чөнки мондый тәрбия баланың физик һәм рухи үсешенә уңай йогынты ясый. Музыка ритмнары астында атлау адымнарның җиңел һәм дөрес булуына, гәүдәне дөрес тотуга уңай тәэсир итә. Гомумән алганда, бию сәламәтлекне ныгыта, күңел байлыгын арттыра. Әсиләм үсешенә бәйле рәвештә исә балаларның логик фикерләү сәләтләре, зихеннәре, игътибарлары, танып белү эшчәнлекләре үсә. Шулай ук аларның әхлакый, эстетик, физик үсешләре дә бергә үрелеп бара. Характердагы тиешле сыйфатлар формалаша. Бу нисбәттән хәрәкәттә бәрәкәт һәм сыйлә проектларында катнашкан балаларга чын мәгънәсендә бәхет елмайды дияргә була. Чөнки алар сәнгать дөньясының ишекләрен ачты, матурлыкка, мәдәни байлыгыбызга таба тагын бер адым атлады. Кызык икән миңа ши. Димәк, без беренче гәүһәрләр булып тарихка кереп калабыз. Әлбәттә, киләчәктә әле кем белгән, бәлки үзегез дә менә шушы гәүһәр фестиваленең остазлары булып китәрсез. Балалар бакчасы миңа калса, гомумән чишмә башы ул. Балалар бакчасыннан башламыйча кайчан башлыйсың? Аннан соң вакыт уза. Балалар бакчада өйрәнәләр сөйләм теленә дә, биргә дә, җырларга да. Нәкъ табигатьтә шикелле, чишмәдә бит таулардан төшеп, үзәннәрдән агып, матур-матур елгаларга агырга, агып төшәргә омтыла. Музыкаль тәрбиядә, татар теле тәрбиячеләре дә балалар бакчасыннан иң нәниләрдән бу эшне башлыйлар. Сөйлибез, уйныйбыз, хәрәкәт өйрәнәбез. Аннан соң татар телен үстерүдә дөрестән дә гәүһәрләребезне шушы нәниләрдән башлыйбыз. Остазларның да, оештыручыларның да үз эше белән янып киеп йөрүен күрү үзе бер куаныч. Барысы да тора инде нинди педагоглар эшли, нинди тәрбиячеләр эшли. Билгеле, гаиләдә дә бик зур эш алып бара. Балаларны татар балалар бакчасына китерәбез дә, гаиләдә сөйләшмәсәләр, әти-әни үзенең мәхәббәтен сиздермәсә, белдермәсә, балалар бакчасында эшләүе татар теле үстерү тарафыннан җиңелләрдән булмас иде. Балалар үзләре дә шат, чарада чын мәгънәсендә бәйрәм рухы хөкем сөрде. Монда мин үземне икенче яктан ачтым, актриса буларак, һәм безгә төрле тренинглар үткәрделәр, шул миңа бик ошады. Мин үземнең классташларым белән Ак чәчәкләр дигән сценканы куябыз. Без анда бөтенебез бер ансамбль кебек, без күбрәк сүзләр әйтәбез, бер кыз аларны уйный. Шара остазларын тәбрикләү, рәхмәт хатлары тапшыру белән тәмамланды. Ә без исә үз чиратыбызда проектның озын гомерле булуын теләп калабыз. Балаларның сәләтен ачу, аны талант дәрәҗәсенә кадәр үстерү зур сабырлык, көч һәм тырышлык сорый торган хезмәт. Тик бала чакта алган белемнәр кешене гомер буе озата бара. Шуңа да балалар тәрбияләүгә аеруча да игътибарлы булырга кирәк, чөнки киләчәгебез балалар кулында. Шушының белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Без бүген балалар сәнгате, Казан мэриясе тарафыннан оештырылган хәрәкәттә бәрәкәт сөйлә проектлары һәм Гәүһәр балалар фестивале хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш челги бурчухне, тынже путмейді. Кодам умелись, истям И туган тел, и матур тел,
әткәм әнкәмнең теле.